1905 ел революциясы вакыйгаларыннан курыккан реакцион милли буржуазия татарларга Төркиягә күчәргә тәкъдим итә. Габдулла Тукай моңа җавап итеп «Китмибез» дигән шигырен яза. Кара йөзләр безне булмас эшкә тәклиф иттеләр. Сезгә монда юк ирек, солтан җиренә киттеләр. Китмибез без. Безгә анда мондагыдан эш кыен. Мондагы 10 урынына ул җирдә 15 шпион. Мондагы төслек торанда һәм казаклар гаскәре, камчылар шул иске камчы, башкалык тик фәсләре. Анда бит бардыр хазинаны талаучылар, шөкер. Аш мужиктан соң кисәкне тарткалаучы бар, шөкер. Без юләрме? Үзебезне утка илтеп ник tirик? Бу кызу җирдән чыгып, тагын сәкарга ник кирик? Без күчәрбез. Иңлек күчсен безем әмсарыбыз. Һәм дә кайтсын монда үткәргән безем әхсарыбыз. Монда тудык, монда үстек, мондадыр безнең әҗәл. Бәйләмеш бу җиргә безне Тәңремез гыйссе вәҗәл. Иң бөек максат безем хөр мәмләкәт, хөр Русия. Тиз генә кузгалмыйбыз без иг рухы Русия. Ап-ачык бу бер җаваптыр, сүздә түгел, басмада. Если лучше вам, туда, пожалуйте сами, господа.